Ну, сегодня уже газ включаем без опаски. Ирина Михайлова бүгін газдан қорықмыша қабыза, кеше иртә белән бик ис чыкты, хәтта буылып еткерә башладым ди. Газ хезмәткәрләренә шалтыраткач, алар бөтен җиһазларны да сүндереп, бүлмәне җилләтергә кушкан. Шуңа көне буе ут яндырырга да куркып утырган. Сначала думала, что показалось, но нет, запах действительно был и был очень сильный. Башта газ исе миңа тоеладыр гына дип уйладым, әмма ул колонканы кабызган саен катырак килә башлады. Газ хезмәтенә шалтыраттым. Аларга эләгү өчен 1 сәгать тырышырга туры килде. Ирина газ хезмәткәрләрен көне буе көткән, әмма килүче булмады ди. Кичкә тагын бер шалтыраткач, адаран күбрәк кушылган, ис шуңа килә дип аңлаталар. Газ буенча ниндидер эшләр башкарылуы турында халыкка алдан хәбәр итмәгәннәр. Менә бу белдерү тактасында да бернинди хәбәр юк, шулай ук интернет челтәрләрендә дә бернинди дә игъланнар урнаштырылмаган. Бу көнне мөрәҗәгатьләр саны 1000-нән арткан. Шалтыратучыларга шулай дигәннәр. Нигездә башкаланың авиатөзелеш, Киров, Мәскәү һәм Яңа Савин районнарында яшәүчеләр зарланган. Алар ризык тапшыра алмый, якшәмбе көнне юыну мөмкинлеге дә булмаган. Бүген мондый ис юк диләр. Газом не пахло. Делал, ничего не пахло. Вроде не почувствовал, но, правда, у меня и нюх-то после ковида не такой, правда, стал. Ковидтан соң ис сизмим, әмма газныкын әллә каян таныйм. Газпром Трансгаз Казан оешмасында ис чыгуның сәбәбе чыннан да адарантның күләме артыграк булган дип аңлаттылар. Зәмхәрир суыклар вакытында газны кулланучылар саны артты. Шуңа күрә аны бүлү һәм тарату шелтәрләрендә адарант җыелган. Бу исә каты ис чыгуга сәбәпче була. Адарант күләмен киметтек. Хәзер ул нормага туры килә. Халыкка бернинди дә куркыныч янамый. Адарантны табигый газга ис килсен өчен кушалар, әмма аз күләмдә. Кичә көчле ис булса да, ул кеше сәламәтлеге өчен зарарлы түгел иде дип белгечләр. Вероятно, наверное, отравление продуктами горения. Сөрем газы белән чагыштырганда адарант белән агулану мөмкинлеге азрак, чөнки аны күп салмыйлар. Катнашманың күләме кирәгеннән артып китсә дә, бу сәламәтлеккә зыян китерми. Ни өчен Газпром оешмасы халыкка кичә шулай ук дип аңлатмаган? Бу бит инде беренче тапкыр гына түгел, һич булмаса социаль шелтәрләр аша хәбәр таратсыннар иде ди фатир хуҗалары. Чулпан Касыймова, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы.